24 мартта район алу хуҗалыгы техникаларына еллык техник карау башланды. Беренчеләрдән булып бу эш Нива ширкәте, аннан Восток, Зей һәм Зей шикәре агрофирмаларында барды. Нива ширкәтендә язгы кыр эшләрендә катнашачак 300 берәмлек техника исәпләнә. Ширкәттәге техниклар әзерлеге 100% әзерлек белән бәяләнде. Тормозная системалар, световая сигнализация, бөтенесе исправный. А покада бер случай булмады, безнең ни ранение булмады, ни авария булмады. Поэтому бүгенге көндә трактористның авторитеты үсә. Механизаторларга техника куркынычсызлыгын саклау мөһимлеге кызыксындыру чаралары аңлатылды. Вовремя посеем, вовремя уберем, будет хороший урожай. Нам необходимо доказать, что мы не зря, в прошлом году получили хороший урожай, в этом году надо подтвердить. Һава торышының уңайлы булуын исәпкә алып, аграрийлар гадәттәгедән иртәрәк көзге культураларын тукландырды. Алар районда 14300 гектар мәйдан билей. Бүгін күнге біздің район 21 күнне шығып кетті, 20 түнне түнгі 3-тә шығып кетті, қатыру себеплі көзгі культураларыны ошлама біле тукландыруға. Бүгін күнге біз 100% тукландырып бітірілдік. Мұның енді 6000 гектарын біз тукландырғаны күзден. Шуңа күрә шуның белән бергә санаганда біз бүгін күнге 14300 гектарда көзгі культуралар тукландыруны тәмамладык. Бу шара 1 гектарға 1 центнер исәбеннән кертелде. Моның өчен кайтарылды районга 4 барс комплексы, курулуй сутка эшли торган. Безнең үзебезнең агрофирмалар монда куйдылар ашлама чыгарырга, ашлама төяргә, ашлама сала кешеләр куйдылар һәм техниклар белән тәэмин иттеләр. Ашлама сибү эше тәүлек әйләнә алып барылды. Механизаторлар 3 мәртәбә тукландырылды. Соңрак исә көзге культураларны тамырдан тукландыру булачак. Шулай итеп механизаторлар кырга чыгуны түземсезләнеп көтә. Агрегатлар әзер. Бүгенге көндә безнең техника егетләрнең настрой әйбәт. 31 март 1 апрельдә исә район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Агрокөч акционерлык җәмгыяте, Авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчелеге катнашында техника әзерлек тикшереләчәк. Машина трактор паркы, хезмәтне саклау һәм орлыклык материал торышы каралачак. Резиме Кашапова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Татарстан хәбәрләре.